Концертлар үткәрү мәйданчыгы Казанның Сандуғаш китапханәсендә барлыкка килде. Республика өчен бу үзендә концерт залы булган беренче китапханә. Тантанада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Тулырак алдагы язмада. Чтобы вернуть книгу, необходимо нажать на кнопку «Возврат книги». Поместите книгу в книгоприем. Выберите действие. И нажать на «Сдать книгу». Мәүлітов урамындагы яңартылган Сандуғаш китапханәсендә укылган китапны файда ук уку залына кирмичедә тапшырырга була. Яңа китапларга электрон формада язылырга мөмкин, шунда ук йомшак кәнәфигә утырып китап укырга да була. Я как многодетная мама. Әдәбият бик күп монда. Менә без кызым белән балалар өчен китаплар укырга киләбез. Мы на 60% обновили библиотечный фонд. Без китапханә фондын 60%-ка яңарттык. Өстәвенә бүген яшьләрнең кызыксыну зонасында булган әдәбият көчәйтелде. Булар фәнни популяр әдәбият, психология, социология. Шулай ук татар әдәбияты белән дә кызыксынучылар күп. Бездә яхшы интернет һәм Wi-Fi зонасы да бар. Китапның кагаз яки электрон версиясын сайларга мөмкин. Шулай ук китапханәнең кафетериясендә утырып аудиозалдагы музыкаль язмаларны тыңларга яки каллиграфия буенча мастер-класска язылырга мөмкин. Удобно ходить сюда. Монда йөрү уңайлы, китап укырга, шулай ук каллиграфия дәресләрендә шөгыльләнергә була. Иң мөһиме бу китапханәнең башкаларга охшамаган концерт залы. Бу Казанда лекторларны гына түгел, бик шәп акустика белән артистларны да тыңларга мөмкин булган беренче китапханә. Янәшәдәге ишек алдыда танымаслык булып үзгәрде, әллә кайдан балкып тора. Ул шулай ук безнең ишек алды президент программасы буенча төзекләндерелде. Мәүлітов урамындагы яңартылган ишек алдында кунаклар күп иде. Алар ишек алдындагы үзгәрешләрне бәяләде, концерт карадылар. Я хочу вас поблагодарить за то, что вы очень Минем сезгә бик актив һәм таләпчән, түземле булуыгыз, үз шәһәребезне ишек алдын яратуыгыз өчен рәхмәт әйтәсем килә. свой двор жители. Появилась программа, которая за эти годы Республиканың 10 меңгә якын ишек алдын төзекләндерү программасы барлыкка килде. Сезнең актив катнашуыгыз нәтиҗәсендә гигант яңарышлар гамәлгә ашырыла. благодаря активному вообще и вашему участию. Очень много национальных проектов. И, конечно, огромная поддержка нашего президента Владимира Путина. Если взять инфраструктурные проекты, вот те, которые реализуются федеральным бюджетом, в ближайшие 5 лет это будет 500 миллиардов рублей. Это никогда в истории нашей республики таких проектов не было. Иң мөһиме барлык проектларны үтәгәндә шунда яшәүче кешеләрнең теләк тәкъдимнәре исәпкә алына. Бу бүгенге һәм киләчәк буыннар өчен дә бик кирәкле. Алия Галиуллина, Инна Данилова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.